Бүйек җиңүгә багышланган велойрышта 300-га якын зәйле катнашты. Әлеге чарага битараф булмаган спорт сөючеләр 7 май көнне кичке сәгать 6-да энергетик мәдәният сарае янында җыелды. Яшьләр эшләре идарәсе инициативасын егетләр һәм кызлар гына түгел, район җитәкчелеге, оешма вәкилләре, мәктәп укучылары һәм хәтта өлкән яшьтәгеләр дә бик теләп кабул иткән. Марафонда катнашучыларны башкарма комитет җитәкчесе Эмиль Галеев сәламләп, уңышлы стартлар теләде. Все мы вместе с вами этим велопробегом вспомним тех героев, благодаря которым у нас на сегодняшний момент мирное небо над головой. И, конечно же, я хочу пожелать нам всем, чтобы это мирное небо оно всегда оставалось над нами, чтобы мы также чтили и помнили подвиг наших прадедов, дедов. Велойрыш энергетиклар, нефтчеләр проспекты, Ленин, Никифоров, Рафиков урамнары аша үттеләр. Велосипедчылар зәйлеләрне тагын бер тапкыр тыныч тормышыбызның кадерен белергә, аяз күк йөзе бүләк иткән ветераннарыбызның батырлыгын онытмаска өндәп, шәһәр урамнары буйлап хәрәкәтләрен дәвам иттеләр. Финиш ноктасы азатлык китерүче солдат һәйкәле каршында билгеләнгән иде. Чара илебезгә тынычлык һәм иминлек теләп, кызыл, сары һәм кара төстәге йөзләгән шарларны тарату белән тәмамланды.